Nişi halleriniz bağlar. Keyifleriniz nişi. Eyvallah. Ulan karalı. Kim kızısı? Min Yusur kızı. Yusur kızı. Neşe babayım. Asimiz gelmişler neşe olup koydu kızı. Olup koyduk elbette olup koyduk. Hazır. Hayır. Şulay. Hayali kuşteneşlerim. Böyle bir kava. Hayali. Haydi güzel. Böyle kız omuz iki güzel. Oğlum kız. Ne konspit. Kızlar sizce konspittiniz mi? Böyle. Böyle güzel. Böyle. Toğun birini biliyor musun? Toğun birini bağlar mı? Eyvallah. Raşit abi biz de sizge kuşteneş hazırladık. Şulay mı ne? Neydi kuşteneşi? Biyu. Ey ne güzel kuşteneşiniz oldu diyelimizde. Ekrim. Allah. Bu ne? Шагыйрь Рәшит Биренең тууына 90 ел тулуга багышланган Жылы буразналы басуларның улы булып калыйм гомергә дип исемләнгән әдәби музыкаль кичәдә күрүебезгә бик шатбыз. Туган як, туган туфрак, туган төбәк. Һәрбер кеше өчен нинди газиз, тирән мәгънәле сүзләр. Алар һәр көн йөрәгендә яши һәм вакытлар үтү белән тагын да байый, тулылана
ашыграк төс ала бара. Безнең Мизәлә ягы турында сүз кузгалганда, беренче булып аның җырларына кергән тугайлары, тугайында сайраучы бар сандугачлары, шул сандугачлардан калышмаучы җырчылары, шагыйрьләре, язучылары күз алдына килеп баса. Алар Габдулхай Сабитов, Салиса Гәрәева, Газиз Мөхәммәтшин, Марс Шабаев, Фәннур Сафин, Ринат Суфиев, Фәнзаман Баттал, Гөлшат Зайнашева һәм башкалар. Рәшит Гәрәй алар арасында иң күркәм урынны алып тора. Хәерле көн, хөрмәтле укытучылар, укучылар, килгән кунаклар. Мин сезне район башлыгы Айдар Фаслах улы Салахов исеменнән һәм шәхсән үз исеменнән Рәшит Гәрәйнең 90 еллык юбилей кичәсендә күрүмә бик шатман. Уйламаган бер көнем юк, исәннәрме икән дип. Шөкер, һәммә барчагызда исән саулар икән бит. Шигәгезгә көмеш шал үрләсә дә өскәрәк. Картлыкка түгел, сез һаман яшьлеккә төслерәк. Шул риясыз елмаю, ягымлы йомшак тавыш. Йөришегезгә тикле, таныш, электән таныш. Елганы мулсулы итә, ургыган чишмә генә. Бер шулы көннәрегезнең кем чыккан исәбенә. Узган юлыгызга карап, хайраннар калам бүген. Күпме түземлекләр кирәк, тартырга тормыш йөгөн. Шуңа күрә сез атларның иң сабырын җиккәнсез. Шөкер, барчагыз исән саулар икәнсез. Шигъриятыбыз мәйданына Рәшит Гәрәй авылның бер җырчы малае булып килеп керә. Ул Минзәлә районы Малтабар авылында 1931 елның 15 апрелендә дөньяга килә. Алар гаиләдә барлыгы 4 бала була. Иң зурысы Рәшиткә 10 яшь булганда Бөек Ватан сугышы башланып китә. Рәшит Гәрәйнең әтисе сугыштан кайтмый, батырларча һәлак була. Әнисе Маһиҗихан апага 4 баланы ялгызы үстерергә туры килә. Рәшит Гәрәй сугыш чыккан көнне хәтерлим. Сугыш чыккан көнне хәтерлим. Бүгенгәдәй ачык хәтерлим. Күзе яшьле, һаман көлеп торган, йөзе кырыс иде әтинең. Кайсыбызны көчеп йокласын ул, ничек дүрткә белсен бер төнне. Эй, син тормыш, нигә гел-гел шулай, аямыйсың икән бер кемне. Төшендәме күреп уянды ул, олаучылар атлар җиккәнне. Балаларым, диде, бүтән бер сүз, әйтер өчен көче җитмәде. Кабатлады микән аерылганда, балаларым, бөек булмагыз. Калганын авыл башындагы ялгыз каеннардан сорагыз. Рәшит Гәрәй үз авылындагы башлангыч мәктәпне тәмамлаганнан соң, күрше авылдагы Күскәй урта мәктәбендә укуын дәвам итә. Каникул вакытларында, дәрестән бушаган араларда кулыннан килгәнчә колхоз эшенә булыша. Бу чорда укулар апрель аенда бетеп, октябрь аенда гына башлануын исәпкә алсак, елның күп аен колхоз эшендә була. Рәшит атлар да көтә, сабан да сөрә, авыл буенча йөреп, хатлар да тарата. 13-тән тотынып сабанга, сугыштан алды мин ачуны. Агайлар тапшырды шанып, үләнле, сарытлы басуны. Күземә карарга кыймыйча, иле картты, сабаным көйләште. Икеләндем, соңыннан кешеләр бумалай сай сиргән. Димәсме? Тормышта булдылар ялгышлар. Юларның төрлесе узылган, тик мине вөҗданым кичерер. Боразынам өземчә сызылган.
мәктәбен тамамлый. 1949 елда экстерн тәртибендә имтиханнар тапшырып, Минзәлә педагогия училищесын тамамлау турында кулына таныклык ала. Ул 1948-1950 елларда Минзәлә районы Иске Мәлкән, Шибендә авылларында укытучы булып эшли. Шул ук вакытта Татарстан яшьләре газетасының үз хәбәрчесе дә була. Әкренләп аның язмалары газета, журналларда күренә башлый. 1951-1953 елларда Рәшит Гәрәй Совет армиясы сафларында хезмәт итә. Гаскәри хезмәттә чагында 1952 елда Казанда аның беренче хисләр дигән тәүге шигъри җыентыгы дөнья күрә. Ул армияда да иҗат эшен дәвам иттерә. Шигырьләрендә солдат хезмәтен, туган якны, юксыну хисләрен сурәтли. Бик сагындым авыл юлларын, юл буена үскән урманын, шул урманның яшел аланын, аланында пешкән баланын, баланына кунган кошларын, бик сагындым якын дусларым. Юлларыннан җырлап барасың, узган чакта урман арасын. Аткайларың алҗып кичексәң, аланында куна каласың. Сәламлисең балан куагын, ул сәламле якташ кунагын. Якташларын ул да сагына, дәшә сине үзе янына. Салкын җилләр өрсә чак кына, иле дә шунда сак кына, яфракларын яба өстеңә, иркән булып керә төшеңә. Әткәң булып коча, юата, әнкәң булып назлап уята. Атларыңны җигеп бетүгә, хәерле юл теләп узата. Үзе кала җилдә тирбәлеп, дусларыңа сәлам җибәреп. Соры шинель киеп өстемә, күпме җирне җәяү урадым. Онытып булмый һаман, төшемдә эзләп кайтам балан куагын. Ятам имеш аның төбендә, бер җыр туа шул чак күңелдә. Туган җирем, нинди матур син, үзең ерак, үзең якын син. Кавышканда мине юатма, күз яшемне тыя алмасам. Елмаермын сине кочаклап, аланыңа ятып аунасам. Kartlar yapıtaş, kohay kalıtaş, durumuzdan öte gelir. Kartlar yapıtaş, kohay kalıtaş, durumuzdan öte gelir. Nikterezen perdelerin, öter misin öte gelir. Nikterezen perdelerin, öter misin öte gelir. Şəxməysən bahaq şabızıqa, şömürtlar çəşək ata. Şəxməysən bahaq şabızıqa, şömürtlar çəşək ata. Bir-birsin süyərlər digən, söz yeri bizinin qatata. Bir-birsin süyərlər digən, söz yeri bizinin qatata. Eşitiline kirgen biz bir sirek görüşsek de. Eşitiline kirgen biz bir sirek görüşsek de. Nigesin atalım şaşıp sırlarını bölüşmezke. Nigesin atalım şaşıp sırlarını bölüşmezke. Şəhəksin şəxəsi bahaq şabızıqa, şömürtlar çəşək ata.
Stejepesini mahat şabızıga şomarlar çeşegada bir süyerleri Söz yeri bezene hakada bir süyerleri söz yeri bezene hakada Gündesine şesiyle Üngeler yuvanlanmışa Gündesine şesiyle Üngeler yuvanlanmışa Şöksün çökesini başşabızıma Oğullara uyanlanmışa Şöksün çökesini başşabızıma Oğullara uyanlanmışa Seni bak şabızıma Ağlara uyanlanmışa Seni bak şabızıma Ağlara uyanlanmışa Şair nihayet tuğan yağında. Reşit Geri bütün kalbi bilen ağıl şairi. Onun icadında жылы, yoqты şulu vakitta biraz moңsurak da hisler bilen suğarılgan şiiri yolları işratırga mümkün. Dünyada en yakın, en kadirli kişisini yoğaltı, onun ko'nglida moңsu hisler uyata. Әнисіне болған мәхәббәтен, тирен хисләрен үзенең шигъри юлларында күрсәтә. Biz битендә өйдән читтә яшәп, төрле җирдә йоклап өйрәнгән. Башысына каты булмасын дип, әнкәй миңа мендәр җибәргән. Мамыклары аның шундый йомшак, әнкәйемнең кулы шикелле, сүрүнә төшкән бизәкләре, киек казлар юлы шикелле. Шул юллардан гүя кире кайтам, малай чагам калган көннәргә. Бәбкәләре үсеп җиткәннәр дә, йон биргәннәр минем мендәргә. Нәрсә җитә, үзең туып үскән ширемнәрнең тәмле исенә. Кыйгак-кыйгак диеп, коңгылдашып, йорт казлары керә төшемә. Tuyu bulege mama
Рәшит Гәрәй Татарстан Язучылар союзы юлламасы белән Мәскәүдәге Максим Горький исемендәге әдәбият институтына укырга керә һәм аны 1959 елда тәмамлап чыга. 1960 елдан СССР Язучылар берлеге әгъзасы, 1970 елга кадәр Казан утлары журналында поэзия бүлеге мөдире һәм Татарстан китап нәшриятының яшьләр балалар әдәбияты редакциясында редактор булып эшли. Гаиләсе белән Түбән Камада яши башлагач, Рәшит Гәрәй Кама тамагы әдәби берләшмәсе әгъзасы булып тора. Берләшмә язучылары белән бергә илдә барган вакыйгаларга һәр вакыт сизгер булып, иҗтимагый хәрәкәт оештырган митингларда һәм башка чараларда бик актив катнаша. Туган төбәгеннән нур таба белгән шагыйрь киң җиһанның да яктылыгын күбрәк күрә. Аның кешеләрен кадерли, хөрмәтли. Туган җирнең иген кырларының яктылыгын күңеле аша үткәрә. Мәхәббәтне сатып алмагандай, бәхетне дә сатып алмыйлар. Игенчеләр аның җир куенында икәнлеген ачык аңлыйлар. Туа тумыштан ук уҗым исе, башак исе тансык аларга. Күнеккәннәр алар һәр бер төкне алтыннан да кыйммәт санарга. Иң кадерле ризык итеп көндә кара икмәк куела табынга. Алтын тотып түгел, икмәк тотып, ант итәләр кирәк чагында. Аның бу халәте турында якташыбыз Фәнзаман Баттал булай дип искә ала. Атналар буе бер строфада шигырь язмый Казанда. Моны ул үзе дә яшерми. Әллә сәләт бетә инде малай, бер әйбердә язып булмый башлады дип ачыргаланып йөри. Мин аның мондай зарлануларын тыңлаганда, мыек астыннан гына елмаеп утырам һәм үземчә нәтиҗә ясыйм. Тагын бер-ике атнага югала икән бу. Тагын бер кычак шигырь язып кайта икән. Чит җирдә бит йөрәк кунак кына. Йөрәктә бит туган җир яши. Туган якка илһам алырга кайткан вакытларында шагыйрь коммунизм таңы, Минзәле газетасында мәгълүмат бүлеге җитәкчесе, Советлар һәм сәясәт бүлеге корреспонденты булып эшли. Соңыннан Минзәле газета каршында оешкан Сибилә Чәчәк әдәби берләшмәнең алыштыргысыз консультанты була.
Башлап язучылар иҗатына багышланган конференцияларда шигырьләргә күзәтү ясый. Яшь шагыйрьләрнең һәр уңышлы табылган образына, рифмасына балалар шатлана. Рәшит Гәрәйнең һәр шигыре җыр итеп җырларлык. Җәүдәт Фәйзи, Әнвәр Бакиров, Рөстәм Яхин, Хөснул Вәлиуллин, Фазил Әхмәтов, Фәрит Хатипов, Илгиз Закиров кебек композиторларыбызның ки язганда аның шигырьләренә әледән-әле мөрәҗәгать итүләре һич тә гаҗәп түгел. Рәшит Гәрәй сүзләренә язылган Тургайлар, Яшьлек йолдызы, Кыр казлары киткәндә, Җилләр тидермәс идем, күңелләр юанганчы, сез парлашып йөргән болыннарда, кадереңне белеп кенә дигән җырларын кайсыбыз гына яратып тыңламый икән. Рәшит Гәрәй тормышта олы җанлылык. Күңелләр тугайында һәр иртәне җыр башлаган Тургай сыман яши төшергән кешеләрнең берсе иде. Без аның шигырьләрен әнә шул югарылыктан торып укыйбыз һәм барлыйбыз. Асыл сыйфатлар күп аның иҗатында. Гомеренең соңгы елларында ул туган якларында яшәп иҗат итә. Һәм 1999 елның 22 июнендә вафат була. Үзенең васыяте буенча туган авылы Малтабарда җирләнә. Кайтам әле диеп җырлады да, чынга ашты шагыйрь сүзләре. Малтабарга кайтты мәңгелеккә, 7 ятта ахыры түзмәде. Йөгерәләр сөйгән арышлары, каберенә сәҗдә кылырга. Кыр казлары төшеп тынып калган, кыймыйларда тамак кырырга. 7 кайын, 7 сагыш кебек, урап баскан шагыйрь каберен, күрешкәндәй булам үзе белән, кучып чыксам аның һәр берен. 7 кайын,
жиде сұлу кебек, оппақ болып тұра зиратта. Шауламағыз, шағыр шіремейді, қойынлары сақлы шыратлап. Авылның гади кешесенә хас булган хисләрне сөрәтләүче шагыйр үзенең туган җирен бик ярата һәм аңа дан җырлый. Аның шигырьләре дә үзе кебек гади. Туган ягының арышлары, яшел ширемнәре, кешеләре аңа бик якын. Бу хисләр аңарга яшәргә ярдәм итәләр. Үз туган ягын шулай кадерләп яши алган шагыйрьне якташлары да ярата, аны онытмыйлар. Үзе инде исән булмаса да, аны хөрмәтлиләр, исемен урамнарга бирәләр, музей ачалар. Аның исеме белән Үзәк балалар китапханәсен атадылар. Хәзер сәхнәгә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, озак еллар Рәшит Гәрәй исемендәге балалар китапханәсен җитәкләгән, Рәшит Гәрәй музейын оештыруда зур көч куйган Якиева Лениза Гаппас кызын чакырабыз. Мин барам Минзәләгә. Минзәләне күрер өчен үзәгем өзгәләнә дип җырлый безнең халкыбыз, үзебезнең шушы халкыбызның яраткан җыры иске Минзәлә турында. Безнең яраткан шагыйребез, якташыбыз Рәшит абый Гәрәй бу җырның сүзләрен үзенчә икенчерәк иттереп менә булай дип язды. Дуслар, гаеп итмәс, үз куемда икеләнеп нитеп тормасам, Минзәләгә барам диеп түгел, кайтам әле диеп җырласам. Туган җиргә аңа бармыйлар ич, туган җиргә аңа кайталар. Әйе, чыннан да безнең яраткан шагыйребез Рәшит Гәрәй Минзәләдә яшәмәсә дә, һәр вакыт Минзәләдән китеп тормады. Менә әйтеп киттеләр. Әлбәттә, Рәшит Гәрәй 1999 елның июнь айында вафат булды һәм ул үзенең туган авылы Малтабарда җирләнде. Әлбәттә, бу шундый безнең менә язучылар белән шундый тыгыз элемтәдә эшләгән китапханәчеләр өчен шундый зур югалту булды әлбәттә. Без чөнки алар белән шундый очрашулар, шундый матур-матур әдәби музыкаль кичәләр үткәрә идек бит инде. Шулай итеп, менә безнең өчен бик зур югалту булды Рәшит абыйның вафаты. Шушы уңайдан безнең шулай яраткан шагыйребез, үзебезнең Бикбау авылында туып, үсеп, Минзәлә газетасы коллективы белән бергә тыгыз элемтәдә эшләгән Азат Мәрдән минең шушындый шигырен укып китмәкче булам сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, Минзәләнең күзе яшьле бүген. 1999 елның 23 июнендә шагыйрь Рәшит Гәрәй вафат булды. Минзәләнең күзе яшьле бүген. Йөрәгендә тирән ярасы, соңгы җырын җырлап әкрен генә китеп барды шагыйрь баласы. Минзәләнең күзе яшьле бүген. Әйтерсең лә болыт ишелде. Көн буена яңгыр койды гына, газапланган ана шикелле. Минзәләнең күзе яшьле бүген. Җылы сүзләр әйтеп кем сөртер? Шагыйрь киткәч, серле шигъриятның бакчасында безне кем йөртер? Минзәләнең күзе яшьле бүген. Кипмәс әле алай тиз генә. Җырсыз калдык, сандугачсыз, сагыш тулы йөрәк түз генә. Минзәләнең күзе яшьле бүген. Әчелеген аның беләбез. Шигырь укып, дуга кылыр өчен синең янга тагын киләбез. Хөрмәтле укучылар, килгән кунаклар, әлбәттә, безнең Минзәлә төбәгендәге туып үсеп, шундый матур иҗатларын менә халкыбызга калдырган, балаларыбызга, оныкларыбызга калдырган язучыларыбызның күплегенә таң каласың. Менә шуларның берсе
Безнең балалар китапханәсендә шундый матур, тату коллектив эшләдек без. Шул кадәр матур әдәби музыкаль кичәләрне үзебезнең язучыларга багышланган балалар иртәләре әдәби музыкаль кичәләр үткәрелде. Һәм инде әлбәттә үзебезнең якташларыбыз бигрәк тә менә Рәшит Гәрәйнең шундый иҗатына багышланган матур кичәләр, әлбәттә очрашулар без үткәрә идек. Кызганычка каршы Рәшит Гәрәй вафат булды. Менә бу 2000 елларда мине үзебезнең район газетасы коллективына редакциягә чакырып алдылар да, Мәҗит Мәхмүд улы иде ул вакытта баш мөхәррир әйтә ул миңа. Ленизадай, бәлки без балалар китапханәсенә Рәшит Гәрәйнең исемен бирербез ди. Без инде әлбәттә шатланып, риза булдык. Башта шулай иттереп Рәшит Гәрәйнең исеме бирелде балалар китапханәсенә. Ул шул кадәр матур иттереп, аннан балалар китапханәсе, Рәшит Гәрәй исемендәге балалар китапханәсе дигән вывеска язып инде ул шундый матур зур тантанага әверелде бит инде. Һәм аннан соң инде менә без уйлый башладык, безнең балалар китапханәсендә музей, Рәшит Гәрәйнең музейын булдыру турында. Музей әлбәттә ул Рәшит Гәрәй турында гына сөйләнмәде. Музейда без бөтен үзебезнең якташ язучыларыбызның иҗатларын укучыларыбызга сөйли идек. Шулай итеп, 1999 елда Рәшит Гәрәй вафатыннан соң инде 2001 елна 4 майда балалар китапханәсендә музей ачылды. Рәшит Гәрәй музей. Менә сез күрәсез, шундый матур итеп Рәшит Гәрәйнең хатыны Мөнирә ханым, Зөһрә Мәгъдумовна Павлова һәм безнең вакыттагы имам хатип районның Рифкат хәзрәтләр шундый матур итеп башта ачтылар, кызыл кистеләр, кызыл лентаны. Башта инде шундый зур матур тантана театр бинасында булды, анда күпме язучылар килде. Алар инде барысы Рәшит Гәрәй турында матур теләкләрен җиткерделәр, аның турында бик матур сүзләр әйттеләр. Шулай итеп, без менә Аллаһка тапшырып, күрәсезме, беренче үзебезнең экскурсияны үткәрдек, менә шушы килгән кунаклар өчен. Монда әлбәттә менә карагыз әле, менә Мөнирә ханым басып тора, аның янында басып тора Эрот Зарипов, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, художник Эрот Зарипов. Менә ул Эрот Зарипов инде карагыз, менә Рәшит Гәрәйнең портретын язып алып килде балалар китапханәсенә. Алар инде Рәшит Гәрәй белән шундый гаилә дусларда булганнар, бик якын, берсен-берсе белеп, берсенә-берсе кунакка йөри торган булганнар инде. Шулай итеп, менә Эрот Зарипов үзенең шушы Рәшит Гәрәй портретын, моны әйтергә була портрет, картина дип, шулай бит. Чөнки менә карагыз әле, без инде балаларга сөйләгән вакытта һәр вакыт сөйли идек, балалар кайда басып тора Рәшит Гәрәй, чәчәкләр арасында басып тора, әйе, якта нәрсәндә горизонтта күренә яңгыр ява, сары төскә буялган, ул нәрсә, ул әлбәттә инде Идел кыры. Рәшит Гәрәйнең шушы картинада Рәшит Гәрәйнең бөтен иҗаты чагыла. Ул чынлап торып авыл шагыйре. Шундый бөтен үзенең туган төбәген, туган җирен яраткан шагыйрь иде безнең Рәшит Гәрәй. Аннан соң күпме безнең музейда шундый очрашулар, шундый җылы матур музей барлыкка килде инде әлбәттә. Менә хөрмәтле дуслар, киләчәктә әлбәттә безнең күңелдә шундый уйлар йөри, булыр. Рәшит Гәрәйнең үзенең аерым музее да булыр. Менә инде хәзер бит Аллаһка шөкер кайтты, бөтен экспонатлар мизәлә үзәкләштергән китапханәдә, менә аның җитәкчесе Резида ханым шулай иттереп, менә бу экспонатлар, менә карагыз әле ничек, монда инде Рәшит Гәрәйнең бөтен тормышы, иҗат юлы чагылган иде инде шушы витриналарда. Менә карагыз әле игътибар белән. Монда инде карасагыз, менә без ничек иттереп ачтык вывеска Минзәлә балалар китапханәсе. Минзәлә шәһәренең шагыйрь Рәшит Гәрәй исемендәге балалар китапханәсе дигән вывеска язылды. Шулай итеп инде менә хөрмәтле тамашачылар,
Шул кадәр матур музей барлыкка килде. Без Рәшит Гәрәйне шундай үз туганыбыз кебек итеп яраттык, аның турында сөйләп, аның турындагы аның язган шигырьләрен укучылар укып, аның җырларын менә бүген ничек матур җырларны башкардылар бит инде. Шулай итеп менә Рәшит Гәрәйнең музее бик озак еллар балалар китапханәсендә эшләде. Чынлап турып балалар китапханәсе аның исемен лайыклы рәвештә йөртте дип әйтәсем килә. Әле менә бу соңгы айларда, соңгы нидә инде шушы Рәшит Гәрәйнең 90 еллыгына багышлап, шундый күп балалар белән карагыз әле. Менә күпме балалар килделәр. Менә Рәшит Гәрәйнең бөтен экспонатларын, киемнәрен карап, алар шундый кызыксынып карадылар инде балалар. Менә киләчәктә әлбәттә музей эшләр, китапхана хезмәткәрләре шундый аны яратып, менә сөйлиләр, изге алалар, экспонатлар Аллага шөкер, алар барсы да бар. Шулай итеп инде музей эшләр. Менә монда инде барсы да музейның бирелгән һәрбер кешеңдә үзенә күрә бүләкләр алып килделәр бит инде. Менә Коръән карагыз, аны алып килделәр Урыс авылында очрашу бүләк иттереп инде. Рәшит Гәрәйнең киемнәре, менә карагыз, ничек матур иде Рәшит абый Гәрәй. Без аны инде Рәшит Гәрәй дип кенә түгел, киресенчә Рәшит абый дип менә үзебезнең кеше итеп яратып сөйли идек. Менә без Аллага шөкер инде күп әйберләр үткәрдек. Менә Малтабарда булдык, туганнары килгән Рәшит абыйның бүген. Басыгыз әле, хөрмәтле кунаклар. Сүземне кыскартып, хөрмәтле тамашачылар, менә Рәшит абыйга багышлап язылган шигырьне укып китәм. Моны язган Зөләйха Закирова. Үзәннәрне иңләп җилләр исә, тау песиләренә кагылып, яшел уҗым битен юып куя, син сыйпауны көтеп зарыгып. Ак тоннарда ак томаннар төшеп, дымлы буразнага агыла. Саван тургайлары сине көтеп, каурый болытларга кагыла. Дөнья ваклыклары төреп ала, бәргәләнәм, бәреләм, абынам. Бер җылы сүз җитми шундый чакта, Рәшит абый, сине сагынам. Бәгыремне үтеп җырлар язам, бер сүреләм, тагын кабынам. Дөрес микән кыйблам, кем дөресләр, Рәшит абый, сине сагынам. Шигырьләрең тулы изге хисләр, күңелләргә безнең языла. Рухың безнең янда, сизәсеңдер, барыбыз да сине сагына. Чынлап турып без барыбыз да Рәшит абыйны юксынабыз, сагынабыз. Ләкин аның шигырьләре исән, алар әле киләчәктә дә яшәрләр дигән өметтә калабыз без, китапханәче ветераннар. Вениза ханым, музей китапханәсе директоры Резеда Нәҗип кызы Ягафаровадан истәлеккә бүләк кабул итеп алыгыз әле. Вениза барсыны безнең инде районыбызда Рәшит Гәрәйнең исемен, истәлеген бик нык истә калдырырга инде бик күп кешеләр көч куйган кеше һәм юктан гына түгелдер. Вениза Габасының туган көне дә Рәшит Гәрәй белән бер көне. Вениза Габасының музейлар районында эшләгән китапханә исеменнән, үз исеменнән мин сезне чын күңелдән туган көнегез белән котлыйм. Сезгә ныклы сәламәтлек, озын гомер, җан тынычлыгы. Инде менә сезнең инде сез бик якты кеше, бик ярдәмчел. Сезнең барлык ярдәмегезгә без, киңәшләрегезгә зур рәхмәтебезне белдерәбез. Шул яхшылыкларыгыз үзегезгә мең тапкыр яхшылык булып кайтсын. Бәхеттә яшәгез. Тагын бер кат туган көнегез белән.